просто художник. Он гораздо больше и шире. Он на скрипке еще играл. Знал 8 языков. Известен не как художник, а как певец. Он очень изысканный мастер. Мин инде Казанда, әлбәттә, художественный школага керүгә уйлаган кеше бит. Минем иптәшем шул ук Мөхәммәдиянең шәкерте, шул ук миңа яшьтәш булган кеше, Габделәхәт Багатанов дигән кеше бар иде. Закон Божийны бирергә кирәк дип. Без шуннан соң уйладык, яшьләр бит әле без, ихтимал сорарга кеше дә булгандыр инде, сорашырга булмагандыр. Ничек инде, димәк, поп янына барып, имтихан бирергә кирәк. Имтихан бирергә кирәк. Ә без инде Мөхәммәдия шәкертләре, чын мөселманнар. Менә шуннан әйтергә кирәк әле шунысын да. Димәк, мин Казанның художественный школасына керә алам, бары Октябрь революциясе булгач, мәктәпләрнең программалары үзгәргәч, закон божийлар фәннәр һәммәсе дә инде мәктәпләрнең дини программасыннан чыккач. Он был очень религиозный человек, очень терпеливый, спокойный. Кто приходит, прежде всего поражается тому, когда же он отдыхал. Он все время работал и работал и работал. Второе 30-летие, это уже после репрессий, он не имел права жить в 39 городах, минус 39, так называемый закон. И вот он вернулся в 58 году. С 58 по 90 год, 33 года, он здесь жил, и в последние третий этот период, 30-летие, он создал 90% всех своих работ. Баки Идрисович, ученик Фешин, учился у него в мастерской. Один из первых татарских художников. Скульптура, живопись, графика. Прекрасно владел фарси. Получал летр франсез. Он всегда стремился как раз к интернациональности в своей, потому что он всегда понимал подспудно, что искусство интернационально. Для искусства не надо переводчиков. Когда я родился, отцу было, слава богу, 70 лет, а маме было 33. Эти люди, они очень любили друг друга, и, видимо, сама жизнь, благоволя к обоим к ним, свела их друг с другом. Отец мне всегда говорил, что вот смотри, говорит, вот я дожил до столь преклонных лет, я работоспособен, я нормальный. У меня моложе меня со мной живет женщина, она счастлива. У меня есть друзья, есть сыновья, я могу работать. Видишь, говорит, все благодаря тому, что я в жизни никогда не старался пробить стенку лбом, а как-то жил и старался полагаться полностью всегда на Всевышнего. Җирдә орлыкларны үстерерлек кодрәт булмаса, җирнең иманы булмаса, анда орлык чәчүнең һич мәгънәсе юк. Кешедә дә шулай, әгәр дә имансыз була икән кеше, анарга син яхшылыкны әйт, әйтмә, барыбер ул барыбер анда һич ни урын тапмаячак үзенә. Нә иманлы булу ул кешегә өмет бирә, ышаныч бирә. Кешенең бераз гына иманы булса да, дин анарга әгәр дә яхшылыкны, начарлыкны аңлатырга тырышасың икән, ул аны аңлый. Имансыз булса, ул аңламый аны. Для меня музыка всегда была сопровождением моей жизни. Пожалуй, я могу сказать, что вообще жизнь — это музыка.